Bismillah. Alhamdulillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Ahiret dersleri, kıyamet dersleri bizning bugün cehennem turunda söyleşemiz. Elbette cennet turunda söyleşu indi şu kadar ko'ngilga rahat. Комментарийлар әйбәтән дә бара, лайклар, cennet. Вообще скоро дәресләрне уважаемые подписчики дип башлаячакбыз. Җомгада, дорогие подписчики и братья дип. Чөнки замана шулай үзгәрә, бу QR-кодлар белән, бу пандемиялар белән кешенең хәзер интернетта гына, шуңа күрә дәрестә кайдыр 20 кеше утырса, YouTube'da 2000 kişi karı, 3000 kişi karı. Şu an kura tizden şunda kitabızın. Cehennem ahillerinin köpçülüğü. Elbette köp kişi cennetke kirmeyecek. Köp kişi cehennemde bulacak. Lakin Allah Teala gadil, bir kişini de Allah sebepsiz, gayipsiz cehennemge kirtmeyecek. Şuna göre biz imamlar da cuma hutbelerin, gayet hutbelerin söylegen deytemiz. Kimni Allah Teala rahmeti bilen doğru yolga kunduradi biz, gadilligi bilen odaştıradi biz. Yani Allah'ın bar rahimli digen sıfatı, Allah'ın bar gadil digen sıfatı, sправедливый. Şuna göre Allah Teala kimnidir cennetke kirteyken bu anın rahmeti. Niçin? Çünkü cennetke gadillik bilengine kirip bulmay. Sправедливость kına jitmi. Yani Allah Teala cennetinin beyesin şul kadar kıymet koydu. Cennet ol şunday büyük kıymet, nimet, onu по справедливости алып булмый. Күпме генә намаз укысаң да, күпме генә ураза тотсаң да, күпме генә зикр, тәсбих, дуа, сәҗдәдә булсаң да, бер кашанда җәннәтне эшләп алып булмый. Ягъни рай невозможно заработать. Сколько бы ты ни работал, цена рая миллион раз, миллиард раз больше. Шуңа күрә Пәйгамбәребез sallallahu aleyhi ve sellem өзінің сахабалары белән утырганда нәрсә диде? Бирегезнең дә кылган эше җәннәтлек түгел диде. Шуннан соң сахабалар сорадылар: "Я Расулаллах, безнеке понятно, а синеке дә җәннәтлек түгелме?" диде. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва әйтте: "Минеке дә җәннәтлек түгел" диде. Җәннәтне Аллаһ рәхмәте белән бүләк итә диде. Шуңа күрә җәннәткә әгәр дә бәя куела икән, по справедливости, Аллаһның гаделлеге белән бәя куела икән, һәм бәндәләргә әйтелә икән, менә җәннәтнең бәясе, давайте зарабатывать диде. Бер кеше дә җәннәткә кирмәячәк. Чөнки күпме генә тырышсак та, безнең изгелекнең бәясе җәннәт бәясенә тормый. Җәннәт күпкә өстенрәк, күпкә кыйммәтрәк. Шуңа күрә җәннәтне алабыз. Ничек? Allah'ın rahmeti bile. Cehennemge kirgen kişiler, elbette alar kireler üzlerinin küfürlükleri, günahları, bızıklıkları, yavuzlukları sebeple. Bir kimge de Allah-u Teala eğer de anın alası, gazabı mının kadar iken, Allah-u Teala mının kadar bilmiyor bir kimge de. Allah mında gadil. Nişik izgiliklerini yazı hem yavuzluklarını yazgandağı gibi. Hadiste kile, eğer de kişi bir izgilik kılayken, Allah-u Teala ol izgiligine nişe izgilik yaza? Ondan alıp, от 10 700'e kadar da simiz oturası. Yani nese degen söz? Savap. Savap ol bir izgilik. Bir yaxşı iş. Sen bir yaxşı işledin, esine yazdı ferişte nişeni 100'nü mesela, 50'nü 700'e kadar. Şuna göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerse dedi? Esselamu aleyküm deyip etsen 10 izgilik yazıla. 10 savap. Ve rahmetullah deyip istesen 20. Ve rahmetullahi ve berekatuhu deysen 30 izgilik yazıla. Ne hatta selam gede.
Шуңа күрә монда Аллах рәхимле. Ләкин гөнаһларда бер гөнаһ. Бер явызлык, бер гөнаһ языла. Әлбәттә, алар төрле дәрәҗәдә. Мәсәлән, әйтик, күфрлек гөнаһлары белән күфрлеккә чыгармый торган гөнаһлар бер була алмый. Яки мәсәлән, кайдыр тәмәке тарту белән, мәсәлән, орак эчү яки наркотик бер түгел. Аның дәрәҗәсе зуррак. Ләкин гөнаһ гаделлек белән языла. Шуның кебек җәннәт Аллаһның рәхмәте белән, ә җәһәннәмгә Аллаһның гаделлеге белән керәләр. Әле күпме кешене Аллаһ гафу итүче, чөнки ул Гафурур Рахим, гафу итүче. Әле Әл-Гафур, шулай бит. Әле күпме кешене Аллаһ кичерә. Ләкин шуңа карамастан, җәһәннәмдә кешеләр бик күп булачак. Һәм әйтергә кирәк шуны, күпчелек, кешелекнең күпчелеге, большая часть человечества, алар булачак җәһәннәмдә. Һәм Аллаһ Тәгалә Юсуф сүрәсенең 103-нче аятында әйтте: "Ва ма аксарун наси валау хараста бимуъминин." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга әйтте, Аллаһ Тәгалә, син ничек кенә теләсәң дә, ничек кенә тырышсаң да, кешеләрнең күбесе мөмин булмаячак диде. Кешеләрнең күбесе мөмин булмагач, димәк, кем булачак? Күфрлектә булачак диде. Шулай бит. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям җаны тәне белән тырышты кешеләрне җумахка чакырырга. Гомумән, кеше сөймәгән кеше дәгъват юлында, дин юлында эшли алмый. Шул ук, мәсәлән, мин уйлыйм, врач булып та эшли алмый. Мәсәлән, врачларны бүген күпме генә зарплата бирсәң дә, әгәр ул кеше яратмый икән, кеше сөймәй икән, ул врач булып эшләмәячәк. Ул кешегә акча өчен генә кешегә хезмәт итмәячәк. Яки шул ук даже сүгергә яратсак та политикларны, чиновникларны, әгәр дә алар да кеше ярату юк икән, теге ничек диләр әле? Человека ненавистничествомы, ничек? Кеше күрә алмый икән, алар эшли алмый. Күпме генә акча белән алдасаң да. Чөнки кешегә хезмәт итү кешене яратуга нигезләнгән булыр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, әгәр дә кешеләр аңа җавап бирәләр икән, хак юлга киләләр икән, әлбәттә ул сөенде. Алар өчен сөенде. Чөнки Пәйгамбәрбез зарплатасы артмады бит аннан. Малы артмады. Ул барыбер Аллаһның яраткан пәйгамбәре булып калды, килсә дә килмәсә дә. Әгәр дә инде кемдер баш тартса, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бик кайгыра иде. Мәсәлән, Кахф сүрәсе: "Фала'аллака бахигун нафсака аля аthарихим иллам ю'мину бихадал хадис асафа." Аллаһ Тәгалә әйтте, ты же можешь убить себя диде, погубить себя диде. Аларның шушы иманга килмәүләре сәбәпле ди. Ни өчен Пәйгамбәр бик каты кайгыра. Ләкин барыбер хакыйкать булып кала. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? "Валау хараста", ягъни "валау арадта" димәде, "валау ахбабта" димәде. Теләсәң генә түгел, даже если ты страстно желаешь диде. Хайрыслык — это страстное желание. Бик каты теләсәң дә, син барыбер бөтен кеше, күпчелек кеше мөмин булмаячак диде. Юсуф сүрәсе 103-нче аят. Шулай ук Саба сүрәсе 20-нче аят. "Валакад саддака алейхим иблису занна." Иблиснең ди заны, зан кылу предположение була. Иблиснең ди кешеләргә карата уйлавы дөреслеккә туры килде ди. Нинди ой? "Фаттабауху илля фарикан минал муъминин" ди. Кешеләрнең күбесе иблискә барыбер иярде ди. Илля мәгәр, кроме как некоторое количество верующих ди, алар иблискә иярмәде. Чөнки Аллаһ Тәгалә иблис әдәмгә сәҗдә кылмаганнан соң нәрсә булды? Аллаһ иблисне сүрде рәхмәтеннән. Ләкин иблис дуа кылып сорады: "Я Раббым, мине кыямәткә кадәр миңа бир вакыт" диде. "Дай мне отсрочку до судного дня" диде. "До воскрешения людей" диде. "Ибо ты тот, который дает отсрочку" диде. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә? Әлбәттә, ул хикмәт иясе иблискә вакыт бирде кыямәткә кадәр. Бака ул кыямәткә кадәр җәһәннәмгә кирми. Аннан соң китәчәк мәңгелек җәһәннәмгә. Иблис шушы отсрочканы алганнан соң нәрсә диде? Иблис, ул бит инде иблис ул акылсыз түгел. Иблис ул ахмак түгел. Иблис аның бар хикмәте.
Иблис ул өйрәнде әдәмне. Әдәмнең көчле якларын, әдәмнең зәгыйф якларын. Һәм ул белде, әдәмнең балалары да әдәм аталарына ошаячак. Һәм нәрсә диде? Иблис әйтте, я Раббым диде, мин аларның алларыннан, дартларыннан да киләчәкмен диде. Һәм син күбесен мөэминнәр итеп тапмаячаксың диде. То есть нәрсә диде? Хәтта бар лa'агуяннахум аҗмагын диде. Клянусь твоим величием, я совращу их всех диде Иблис. Мин аларның бөтенесен аздырачакмын диде. Илля ибадака минхумул мухлисин дип килә. Аятта кроме тех твоих рабов, которые предались тебе искренне. Ягъни ихласлык белән сиңа. Ислам нәрсә ул ислам? Ислам это предание. Когда син предаешься Аллаху, менә, сдаешься. Теге руки вверх тигәч, күтәрәсең бит. Всё, Раббым мин синеке. Кул инна салати ва нусуки ва махяя ва мамати лиллахи раббил аламин. Ла шарика. Я Раббым, минем укыган намазым да, шалган курбаным да, гомрем да, үлемем да бөтенесе синеке. Менә бу ислам. Син Аллаһка предался искренне. Теге әйтәләр бит, продал душу дьяволу. Мы продали душу искренне Всевышнему Аллаху. Без Аллаһныкы. Всё. Аллаһ не әйтә, без шуны эшлибез. Шуңа күрә Иблис нәрсә диде? Аллаһка ихласлык белән бирелгән бәндәләрдән башкаларын бөтенесен адаштырып бетерәчәкмен диде. Анда бернинди исключение юк. Профессорларда, академикларда, докторантларда, императорларда, вождьларда, философларда, психологларда анда берсе дә калмаган. Анда бер генә бар ни исключение. Ихластан Аллаһка бирелгән мөэминнәр генә калачак диде. Шуңа күрә Иблискә аңа без разницы. Ул бөтенесен адаштыра. Бөтенесенә юл таба. Әгәр дә карасак, кешелек тарихын без күрәбез, әллә нинди гениальный кешеләр килде дөньяга. Без не отрицаем их гениальность. Алар ачтылар дөнья кешелек тарихын үзгәртә торган, алар ачышлар ясадылар, открытиялар ясадылар, научный открытиялар ясадылар. Кемдер медицинада, кемдер физикада, кемдер анда астрономияда бәлки. Они были гениальнейшими людьми в истории человечества. Ләкин без беләбез, аларның да күбесе кая китте? Утын булып киттеләр җәһәннәмгә. Просто полено. Гениальные мозги. Человек, ул бит инде просто диванда ятып гениальный булмаган. Шулаймы? Он трудился. Ул укыган, ул гыйлем алган, ул йокламаган. Күбесенең семьясы булмаган ученыйларның. Чөнки аның вакыты булмаган семьяга. Булмаган, ул шунда шумган. Ләкин Иблис килгәндә нишләгән? Башыннан сыйпап җәһәннәмгә җибәргән. Фиргаунга да шулай килде. Мәсәлән, кем әйтә ала? Мәсәлән, древняя египетская цивилизация, ул бит инде булмаган дип, ул булган, пирамидалар да булган, тегесе дә булган, бысы да булган. Әле моннан ничә буквально мин ялгышырга магу. 19-нчы гасыр ахырындамы әле Россиядан интеллигенция кошып китә торган булган Египетка күчергән. Вот сез представляете? Чөнки андагы цивилизация булган яхшырак. Хәзер кем әйтә ала? Мәсәлән, Египетта интеллигенция өчен яшәү рәхәтрәк, ну шу просто диңгез буенда ятсаң гына, безвежный отельдә. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә? Фараонны без әйтә алмыйбыз. Ул аңгыра булган, ул ахмак булган, ул тоткан, алар түзүгәннәр. Ләкин шайтан килгән дә әйткән, башыннан сыйпаган да. Смотри, это твое царство. Кара, твои рабы. Кара, твои солдаты. Күрәсеңме? Күрәм. А не ты ли Бог на этой земле? Шанган маңа? Шандырган бит. Вахашара фанада. Аллах Тағала әйтә. Он собрал народ, весь народ заставил собраться. Фанада и превозгласил: Ана роббукумул а'ля. Я ваш Господь наивысочайший дигән. Алдаган Иблисне дә. Башкасын да алды. Дөнья беткәнче алды яшак. Әгәр дә кеше тизрәк ихласлык белән Аллаһка бирелмәсә. Тизрәк. Менә шуңа күрә күпчелек кеше җәһәннәмдә булачак. Аллаһ Тәгалә мәсәлән Сад сүрәсе 85. Ла амлаанна җәһәннәмә минка ва миммән таби'ака минһум аҗмагин. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин һич шиксез синең белән һәм кем сиңа иярә, шулар белән җәһәннәмне тутырачакмын ди. Тутырачакмын ди. Шуңа күрә менә бу күрсәтә, бу аятлар нәрсә?
көпшілік кіші жаханнамда болашақ. Бір нәрсе эшләп булмый. Бу инде Аллаһның хикмәте, Аллаһның гаделлеге. Шулай ук бар хадисләр. Ул хадисләрдә безгә күрсәтә көпшілік кешенең хакыйкатькә иярмәячәген. Ягъни нәрсә генә дисәк тә, димәк, бу безгә нинди нәтиҗә чыгарабыз? Әгәр дә җәннәттә кешеләр әзрәк була икән, җәһәннәмдә күбрәк була икән, димәк, тарихта кафирләр күбрәк буламы, мөэминнәрме? Мөэминнәр әзрәк була. Мөэминнәр күбрәк булса, җәннәттә күбрәк булырлар иде. Шулай бит. Һәм менә моңа дәлил кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең әмре белән пәйгамбәрләр киләчәк. Һәм һәрбер пәйгамбәрнең артында аңа ияргән, аның дәгъватына җавап биргән, аның өммәте булачак. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу Сахих Муслимда килә хадис, Ибн Аббас радиллаһу анһума тапшыра, "Уридат алейя ал-умам". Аллаһ Тәгалә ди, миңа өммәтләрне күрсәтте ди. То есть Аллаһ показал ему то, чего еще не было. Ягъни кыямәт көнендә ничек өммәтләр җыелачак, күрсәтте ди. Фараайту набия ва маъаху рухайт. Һәм мин шунда күрдем ди бер пәйгамбәрне, ул пәйгамбәр артында бераз гына кешеләр җыелып тора иде ди. Карагыз, пәйгамбәр килгән, ул авылга, ул шәһәргә, ләкин аңа ничәдер кеше генә иман китергән. Ван набия ва маъаху ар-раҗул вар-раҗулан. Һәм күрдем мин пәйгамбәрне ди, аның артында әллә бер, әллә ике кеше басып тора иде ди. Уйлап карагыз, кыямәт көнендә килгән пәйгамбәр Аллаһ каршына, ул пәйгамбәр буларак кешеләргә мөгъҗизалар күрсәткән, Аллаһның китабын өйрәткән, ул хәзрәт түгел, ул мөфти түгел, ул ниндидер шейх түгел, это целый пророк, пәйгамбәр. Ул халыкка вагаз сөйләгән, кешене тәрбияләгән, яның артында күпме кеше тора? Бер яки ике кеше. Всего. Ул гомер буе берме икеме кешене дингә китергән. Ван набия лейса магаху ахад. Һәм пәйгамбәрбез әйтә, я увидел пророка ди, который был один ди. За ним никого не было ди. Уйлап карагыз, кыямәт көнендә килгән пәйгамбәр киләчәк. Ул гомер буе кешеләргә өйрәтсә дә бер кем иярмәгән аңа. Менә бу безгә нәрсәне күрсәтә? Беренчедән, күп кеше барыбер шайтанга иярәчәк. Пәйгамбәрләргә иярмәячәк. Бу беренчесе. Шуңа күрә дәлил менә. Ике кеше ияргән аңа, бер кеше ияргән. Кай вакыт менә күрешәбез бит инде авыл имамнары белән, безнең инде авыл имамнары да тыңлый, уважаемый подписчиклар арасында. Кай вакыт күңелләре төшә, менә мин бу авылда яшим, минем җомгага әз кеше килә, мәчеткә әз кеше килә, ничә ел имам булып торам, кешеләргә вагаз сөйлим, 5 кеше генә намаз укый, 10 кеше генә намаз укый ди. Менә бу хадис күрсәтә, син ниндидер авылда эшләгән хәзрәт артыннан гына түгел, пәйгамбәрләр артыннан да иярмәгәннәр кай вакыт. Но значит ли это дәгъватны ташларга, Әгәр дә сиңа бүген ничә елда кеше әз килгән икән, все ташларгамы дәгъватны? Әлбәттә юк. Әлбәттә юк. Шуңа күрә без нишләргә тиеш? Без кешеләргә җиткерергә тиеш. Нәтиҗә кемдә? Результат кем кулында? Аллаһ кулында. Шуңа күрә карагыз, менә бу пәйгамбәргә бер кеше иярмәгән. Ләкин ул туктаганмы пәйгамбәр булудан? Ул үлгәнче пәйгамбәр булган һәм кешеләрне вагазлаган. Менә бу күрсәтә, бездән сәбәп, нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдә. Һәм нәтиҗә булмау, ул безне туктатырга тиеш түгел. Туктатырга тиеш түгел. Без барыбер дәгъват кылырга тиеш. Әлбәттә, хикмәт белән ысулларны үзгәртеп карарга кирәк, башка төрле юллар уйларга кирәк, киңәшләшергә кирәк, укырга кирәк, китаплар, теге чыгып, так, все смирно, все меня слушайте, будет судный день, апокалипсис, придет, все погибнете. Ишеттегезме? Кыямәт көнендә миңа килмәгез. Бу дәгъват түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям һәр кемгә юлын тапты, һәр кемгә ачкычын тапты. Ачкыч. Менә канча кеше утыра? Әйтегез, 20 кеше. Мәсәлән, мин завхоз, комендант, нидә? Отельда, например, да?
Отельда 20 номер бар. Вот көз алдына келтірдік. Менің қолымда бір ашқыш бар. Шулай ма? Мен 20 бөлмені аша аламын ма? Жоқ. 20 бөлмені ашыру үшін неше ашқыш керек? 20 ашқыш керек. Шулай бет? 20 ашқыш har бөлмеге. Bu какой-то бір бөлмегіне бит әлі ол. Бөлменің замогы. И то бір ашқыш ярамай. Кішінің замогында ниндегіне секретлары жоқ. Ниндегіне проблемалары жоқ. Шулай ма? Шуңа көре кішілер біле эшлеу 1000 тапқырға, миллион тапқырға ауыррақ. Лекин пейғамбарлар эшлеген. Бір кіші ермеген, бары бір эшлеген. Нух пейғамбар қарағыз. Неше ел эшли? Стаж работы Нух пейғамбарның неше? 1000 лет, кроме 50 дейді. Шулай ма? 950 ел аның стаж работы. 950 ел лейлен ва нахаран дейді. Когда Нух жаловался к Аллаху, нәрсе дейді? Аллах я призывал их денно и ночно дейді. Күні-түні. Мен бүгін 5 сағат отработал, пошел домой. Пейғамбарлардан да бір болмады. Күні-түні мен оларны уағазладым дейді. Результат нендей? Ол дағуат қылып, ерген кішілер қоя сыйдылар бүтінісі. Бір ковчегка сыйдылар. Бір ковчегка, әлбет анда сыйды бүтін хайуан, каждый твари по паре. Шулай ма? Бүтінісі сыйды. Еще, қай бір жерде түрліше айтылайынды, около 60-70 человек было всего. Вот это результат 950 лет дағуаты. Шуңа көре бізден түгіл. Бізден түгіл. Біз дағуат қылабыз. Қалған Аллахтан. Ләкин біз тоқтарға тиіш түгіл. Міне бұл пейғамбарлар артында бірнеше кіші, 2-3 кіші, 1 кіші, кім артындадыр біреуде болмау, шулай оқ бізге дәлел болып тұра нәрсеге жаханнамда кіші көбірек бола. Алға таба. Имам Бухари риуаятында келе Абу Саид радиаллаху анху тапшыра пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты. Қиямет күнінде Аллах тағала шақырыр әдәмні дей. Әдәм кел деп айтыр дей. Не үшін? Чөнки әдәм ол әти. Бүтін кішілікнің әтисі. Шулай бетінде. Шуннан соң әдәм келіп ләббәйк деп айтыр дей. Ләббәйк, яғни я перед тобой. Ва саадейк, мен сиңа хизмет етірге шат, я рад тебе служить. Вал хайру фи ядейк. Һәм бүтін хайырлылық сенің қолыңда дей. Пейғамбарыбызның Аллаху акбар деп такбиратул ихрамны айткәш, Фатиха сүрәсе алдыннан оқый тұрған бірнеше зикр болған, бірнеше дұға. Мәсәлән, көбіміз біз оқибыз нәрсәні Субханакаллахумма бихамдик ва табаракасмук ва тағала жаддук. Бұл самый қысқаларының бірсі. Ләкин шуларның бірсінде ол ұзын, шунда бұл жүмле бар. Яғни сен бетінде намазға келдің Аллах қаршына. Не үшін Аллах қошқанға? Жаңа көре Аллаху акбар дегәш, ләббәйк Аллахумма ва саадейк. Я Аллах, мен сенің қаршыңда хаждағы кебек. Һәм сиңа хизмәт итәргә әзір, бүтін хайырлылық сенің қолыңда деп айтты. Әдәм баса. Шуннан соң Аллах тағала айтты әдәмгә, шығарды бүтін жаханнам кішілерін дей. Шығар айда бүтін балаларыңы дей, жаханнам әхірлерінен дей. Шуннан соң әдәм сұрай, ол кімнерсің дей? Жаханнамға барушылар дей. Кімнер алар дей? Я Аллах дей. Аллах тағала нәрсе дей? Һәр 1000-нен 999 дей. Это 999 человек из каждой 1000 дей. Даже не 1%. Шулай ма? Даже не 1%. 999 жаханнамға кейті, біреу жәннетке. Но не все так плохо, сразу айтам. Әлі алға таба аңлатам қазір. Шундан соң Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аят оқыды. Құр'ани Кәримнен аят оқыды. Һәм нәрсе дейді? Бұл аятта وَتَدَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا. Қиямет күні жеткәшті, һәр бір ауырлы хатынды өзінің күмәнін түсірді. То есть у каждой беременной женщины произойдет выкидыш. Из-за чего? Из-за страха. Әлі алға ол аятның башында нәрсе, бұл хадисте башы келмей, анда келе нәрсе деп,
анда келе, қазір айтам. Күллі мұрдиатин, һәр бір күкірек білән имізуші дейіп, ана өзінің баласын ташлап кетірді. Менә bu dünyada битенде ана кіші күкірек sütü білән имізген баласын ташламай. Ләкин қиямет шул қадар қорқыныш болашақ, хәтта күкірек баласын ана ташлап кетешек, чөнки анда бала қайғысы болмаяшақ. Ва һәр бір күмәнлі хатын, күмәнлі беременная, она оставит свое дитя. Яғни баласы төшәчәк. Ни өчен? Қорқудан. Ва тара нәс сукара. Һәм Пәйғамбәр саллаллаху алейхи ва саллям укыйында аятны: "Ва тара нәс сукара", син кешеләрне исерек хәлдә күрсен. Судный день ты увидишь всех людей пьяными. Бөтен кеше исерек булачак. Ва ма хум бисукара, ләкин алар исерек түгел ди. Беркем дә эчеп килми анда. Беркем дә эчеп чыкмый, аңа беркем дә эчертми анда. Валякин азаб Аллахи шадид, но наказание Аллаха будет суровым. Ягъни шушы Аллахның газабын күреп, шушы көнне күреп, менә бу әйберне куркыныч, куркудан исерәчәк кешеләр. Ягъни эчкәннән түгел. Һәм әлбәттә кешеләргә бик куркыныч булачак. Һәм алар кешеләр сорыйлар: "Я Расулаллах" ди. Пәйгамбәрбез бу сүзләрне әйткәч, кешеләр әйтә: "Я Расулаллах, әтеге берәү кимсең ул?" ди. Кимсең ул? Менә ди, меңнән берсе җәннәткә керә. Кимсең ул ди? Чөнки бөтен кешенең баласы килә бит инде. Шуннан соң Пәйгамбәрбез күрә бөтенесе куркып калган. Хәтта икенче бер хадистә килә, Пәйгамбәрбез атта барганда шушы аятларны укый. Һәм кешеләр басып калалар. Димәк, хәзер Пәйгамбәрбез нидер эшләячәк? Пәйгамбәрбез атта туктый, бөтенесе атларыннан төшәләр, һәм Пәйгамбәрбез кырына җыелалар. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям сөйли башлый, шушы кыямәт көне ничек булачак. Һәм Пәйгамбәрбез күрә, беркем елмаймый. Бөтенесе куркып беткән. Ул бит инде сахабалар бөтен әйберне күңел аша, алар бездән ихлас күбрәк, бездән Аллаһтан күбрәк куркалар. Һәм бөтенесе басып тора, Пәйгамбәрбез әйтә: "Сөенегез" ди, шул вакытта. Возрадуйтесь ди. Абширу. Возрадуйтесь ди. Шундай куркытканнан соң инде. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, чөнки анда ди Яъҗуҗ Мәъҗүҗ булачак ди. То есть 1999-ы керә дидек бит җәһәннәмгә. Бу 999-дан Яъҗуҗ Мәъҗүҗ булачак. Кем ул Яъҗуҗ Мәъҗүҗ? Ул кыямәт алдыннан җир өстенә чыгачак бик күп санлы халык. То есть китайцы там просто будут самыми малыми народами земли. Шуңа күрә алар бик күп булачак һәм аларның күплеген нәрсә күрсәтә? Алар чыккач бер күлне чебеп бетерәчәкләр. Аларның тамаклары кипкән, алар киләләр дә күл бар, күл юк. Просто чебеп бетерәчәк. Шуңа күрә алар бик күп булачак. Һәм менә бу Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? 999-да Яъҗуҗ Мәъҗүҗ булачак ди. Демәк, бу ике әйберне аңлата безгә. Икенчесе, беренчесе, то, что шансы у нас еще есть, шулай бит инде. Икенчесе, значит, без белгән халык, менә бүген ничә халык бар? Анда 7 миллиардтан артык, име? Демәк, әле бу халыкның биразы гына. Әле Яъҗуҗ Мәъҗүҗ бар әле. Яъҗуҗ Мәъҗүҗ килсә, күбрәк халык булачак, күпкә. Шуңа күрә җәһәннәмгә кергәндә дә Яъҗуҗ Мәъҗүҗ белән санала. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм" диде. "Мин өметләнәм" диде. "Сез минем өммәтем, вы моя община" ди. Җәннәт әһелләренең 4тән 1 өлеше булачаксыз ди. 25% обладатели рая будете вы ди. Я надеюсь, ди Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Карагыз. Бер караганда җәннәткә кирүчеләрнең саны 1% та юк, 0,1. Шулаймы? Процент. Яъҗуҗ белән кушкач инде Мәъҗүҗ. Ләкин икенче яктан караганда җәннәткә аз кеше керә. Әмма җәннәтнең 4 кешесенең берсе, 4нең берсе Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям минем өммәтем булачак диде. Мин өметләнәм диде. Бу сүзне ишеткәч сахабалар: "Алхамдулилла, Аллаһу акбар" диделәр. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Валлази нафси биядихи инни ла атмау ан такуну ثلث أهل الجنة".
Аллах біле ант итеп әйтәм де, Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қашан ант итә? Үзенең сүзен кешеләргә ышандыру өчен. Ул былай да әйтә алайды, ләкин әйтә, жанымның хуҗасы белән ант итеп әйтәм ди, мин өметләнәм ди, сез җәннәт әһелләренең 3тән 1-се булачаксыз ди. Уже не четверть, а треть обладателей рая будете вы ди. То есть уже 25 түгел, шулаймы? 33%-мы? Сез булачаксыз дип өметләнәм ди. Шуннан соң сахабалар Әлхамдулилля, Аллаху акбар дип сөйенделәр. Шуннан соң Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Валлази нафси биядихи", жанымның хуҗасы белән ант итеп әйтәм ди, мин өметләнәм ди, сез җәннәтнең яртысы булачаксыз ди. Җәннәткә кергән 2 кешенең 1-се сез булачаксыз ди. 50%. Җәннәтнең 50%-ы минем өммәтем булачак дип өметләнәм диде. Сезнең саныгыз ди, элеккеге халыклар белән чагыштырсак ди. Ул үгезнең аркасында, сыртында, кара йонлы үгезнең аркасында бер ак йон бар ди. Бер белый волосок бар ди. Менә ул минем өммәтем ди. По сравнению со всеми народами, которые придут на эту землю ди. Без күпме юкмы? Без әс. Без бер ак йон, кара тиреле, кара йонлы үгезнең аркасында. Бер ак йон без. Ләкин шушы бер ак йон җәннәттә күпме урын ала? Җәннәтнең яртысын ала. Менә бу безгә Аллаһның рәхмәте, һәм бу безгә Аллаһның безне пәйгамбәрнең өммәте икәнен итүнең бәрәкәте. Шуңа күрә безнең пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям, ул ничек була? Он добьется наивысшего результата. Аның өммәтеннән, аның өммәте җәннәт әһелләренең 50%-ын алачак. Менә бу пәйгамбәребезнең бәрәкәте безгә саллаллаху алейхи ва саллям. Бу беренче хадис булды. Менә монда да күренә. Аннары соң бар хадислар, монда 2-3-4 хадис килә, ләкин мин аларның бөтенесен укымыйм. Бар кайбер хадисларда әйтелгән кемнәр булачак? Кемнәр булачак? Галимнәр аңлаталар инде бу 1000-ның бит инде 999-ы. Шуңа күрә кемнәрдер әйтте, бу Яҗүҗ булачак диде. Аннары соң инде булачак җахилияттә яшәгән, менә шушы пәйгамбәрләргә иярмәгән җахилияттә калучылар диде. Аннары соң мунафиклар диде. Мунафиклар да булачак. Кемнәр пәйгамбәрләргә ияргән, но не искренне. Чөнки пәйгамбәр белән выгодны, безопасно, пәйгамбәребез трофей күп бирә, яки налог түләмәс өчен, ягъни лицемерлар була инде. Алар менә монда тагын бер хадис бар. Безнең әле 11 минут вакытыбыз бар. Ул хадисне дә карап китик. Бу хадистә бераз гына противоречие килә. Каршылык туа. Без алда укыган хадис белән. Бу Бухарида килә шулай ук, сахих хадис. Моны Абу Хурайра әйтә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте ди. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә үз каршына беренче булып Адәмне чакырыр ди. Кая Адәм дип әйтер ди. Адәм ди килеп Аллаһ каршына басыр ди, һәм әйтер ди: "Ләббәйк, Раббым, мин синең каршыңда, ва саъдәйк, мин сиңа хезмәт итәргә әзер ди." Хәтта хадистә килә, Аллаһ Тәгалә кешеләргә карап әйтер ди: "Кая сезнең атагыз?" ди. Ягъни кешеләр битне җыелды, мәхшәр тулган кеше белән от Адама до последнего человека, бүген генә 7-8 миллиард булса, кеше анда без күз алдына китерә алмыйбыз, күпме кеше булачак. Беренче көннән, беренче кешедән башлап, соңгы кешегә кадәр дөнья беткәнче бөтенесе басып тора. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кая атагыз?" ди. "Атагызны китерегез монда" ди. Шуннан соң Адәм киләчәк: "Ләббәйк ва саъдәйк вал хайру куллуху фи ядайк" дип әйтәчәк. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Җәһәннәм әһелләрен чыгар" ди. Чыгар ди, кая җәһәннәмгә керәселәр ди. Шуннан соң Адәм сорый: "Кемнәр соң алар?" ди. "Күпме, ничә кешене чыгарыйм" ди. "Синең каршыңа" ди. Шунда Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Һәр 100-дән 99-ны" ди. То есть тегендә ничек иде? 1000-нән 999, 0,1%, ә монда уже менде 10 тапкырга, шулаймы? 1%-ка менде. 99-ы җәһәннәмдә, 1-се җәннәттә дип әйтә.
Шуннан соң инде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, минем өммәтем анда 4-тән 1 өлеше, 3-тән 1 өлеше, яртысы, хәтта кайбер җирләрдә килә 3-тән 2 дип тә килә. Не только 50%, а даже больше дип килә. Менә монда хәзер галимнәр безнең 2 довод бар, шулаймы? 2 хәдис, икесе дә сахих, икесе дә Бухарида. Әле бу 2 генә түгел, мин бершәрне генә китердем, чөнки хәдисләр күп, мин монда беренче дәрес кирәк булачак, моны разбир әйтергә. Димәк, 2 хәдис кая куярга була? Барын бер кая куеп булмый. Берсендә әйткән 0,1% җәннәттә була, 999 җәһәннәмдә, берсе җәннәттә, монсында әйткән 99 җәһәннәмдә, берсе җәннәттә. Шуңа күрә хәдисләрне шархлаучы, аңлатучы галимнәр әйтәләр. Монда ди 2 сахих хәдис бер-берсенә каршы килә алмый берничек тә. Шуңа күрә моны ничек аңларга ди? Бәлки, может быть, беренчесендә сүз бара Яҗүҗ Мәҗүҗ белән бергә. То есть, әгәр дә без чагыштырсак җәһәннәмгә керүчеләрне һәм җәннәткә керүчеләрне, әгәр дә Яҗүҗ Мәҗүҗне кушсак, димәк, безнең килеп чыга 999 утка, берсе җәннәткә. То есть 0,1 гына кала. Әгәр дә бу хәдисне алсак, монда бәлки сүз барадыр Яҗүҗ Мәҗүҗдән башка ди. То есть, если убираем Яҗүҗ Мәҗүҗне, димәк, безнең уже шанс кешелекнең ничә процент карта? Ничә проценты 10 тапкыр карта, 10 раз. То есть, уже без 0,1 түгел, а уже 1% керәчәк. 99 гына җәһәннәмгә китә, берсе керәчәк әле. Менә шуңа күрә монда инде шушындай аңлатма бирәләр галимнәр. Кайберләре әйтә, бәлки сүз барадыр ди 99 һәм 1 пәйгамбәребезнең өммәте турында. Менә пәйгамбәр килгәннән соң дөнья биткәнче. Менә моны алсак пәйгамбәр килгән халык дип, менә монда уже ничек булачак? 99 утта, берсе җәннәттә. Бәлки шулайдыр ди. Аллаһу аглам, 2 хәдистә бар инде. 2 хәдистә бар. Шуңа күрә аларны без бер каяда куя алмыйбыз. Сорау. Ни өчен күпчелек кеше җәһәннәмгә керә? Ни өчен күпчелек кеше җәһәннәмдә, әз кеше җәннәттә? Монда галимнәр шулай ук бу сорауларга җавапны эзлиләр. В чем причина? В чем секрет? Кемдер әйтергә мөмкин, күп кешегә хакыйкать ирешмәде дип. Огромное количество людей оказались в аду или окажутся в аду, потому что до них не дошла истина. Сүз дә юк. Күп кешегә хакыйкать ирешмәгән булырга мөмкин. Особенно бигрәк тә кашан интернет булмаган, газета, журналлар, телевидение булмаган заманнарда. Кашан гына булды әле? Менә бу масса күләм халыкка җиткерү чаралары, средства массовой информации. Әле бит ул, әле 100 ел элек газет чыгарганга шатланалар иде. Күп кеше укый яза белмәде. Шулаймы, грамота юк иде. Шуңа күрә кешеләргә ирештерү юллары авыр булды. Мәсәлән, бүген Америкада берәү сөйли, 5 минуттан YouTube'ка куя, бөтен дөнья карый, бөтен дөнья тыңлый. Шулаймы? Бүген кешегә ирештерү юллары 1000 тапкыр, миллион тапкыр җиңел. Ләкин булды шундый заманалар. Кемдер каядыр авылда яшәде. Кемдер урманда Робинзон яшәде, Мауглилар яшәгәндер, Аллаһ беләйме? Аларга бик күп кешегә хакыйкать ирешмәде. Шуңа күрә, наверное, җәһәннәмдә кеше күбрәк була диләр. Бу дөрес түгел. Ни өчен? Чөнки Аллаһ гадел. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу Аллаһ Тәгаләнең кагыйдәсе, принцип дип әйтәбез инде. Ва ма кунна муаззибина хатта набгаса расул. Аллаһ Тәгалә әйтә, бер кемне дә газапламадык, аңа кисәтүче җибәрмичә. Пока не отправили к нему кемне? Посланника. Шуңа күрә, әгәр дә бер кешегә бер кашанда хакыйкать ирешмәгән икән, Аллаһ бер, аңа гына гыйбадәт кылыгыз. Ла илаха иллаллаһ, Мөхәммәд аның илчесе, 5 намаз укырга кирәк, ураза тотырга кирәк. Бер кемдә бер кашанда сөйләмәгән икән. Яки или же аңа башка бер сөйләгәннәр икән. Менә Гайсәгә табын, менә Мусага табын, менә бу Кояшка табын, менә бу айга табын, бу йолдызга табын, ул шуңа шанды да яшәде. Аңа хакыйкать килмәде на самом деле.
алар белән разговор будет другой. Кыямәт көнендә башка бер булачак. Аның турында иншалла безнең алга таба бар. Буларга тиеш. Аларның башка төрле булачак. Монда сүз бармый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ва ин мин умматин илля хала фиха надир." Җир өстендә нинди генә халык булмасын, аларга килде кисәтүче ди. Беренчедән, һәрбер халык, һәрбер җирлеккә килде пәйгамбәр. Элек вообще пәйгамбәрләр күп булды. Бер заманда могли жить тысячи пророков, сотни пророков. Алар бер-берсен белмәде дә. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәребезгә кадәр одно правило булды. Пәйгамбәрдән соң правило другое. Пәйгамбәребезгә кадәр параллельно пәйгамбәрләр килделәр, һәм һәр пәйгамбәр отвечал только за свой народ. Мәсәлән, бу авылның үз пәйгамбәре. Мәсәлән, Лайышның үз пәйгамбәре. Лайышның бу авылында үз пәйгамбәр, мәсәлән, Усадыда, Сакуруда икенче пәйгамбәр. Вполне возможно. Пәйгамбәрләр бер-берсе белән күрештеләр, бер-берсе белән очраштылар. Хәтта булды шундый очраклар, мәсәлән, бер пәйгамбәргә барып сорау бирделәр, шамаса икенче пәйгамбәргә киттеләр. Бу хәзрәт безгә шамады, тегесенә барыйк әле дип. Может, өметле сүз әйтер. Мәсәлән, Давудка килделәр, Давудтан соң Сөләйманга киттеләр. Әтисе дә пәйгамбәр, үзе дә пәйгамбәр. Шулаймы? Мәсәлән, Якуб пәйгамбәр. Аның уллары даже бар шундый караш, ул теге конкрет хадистә дәлилләнми, шуңа күрә галимнәр моңа осторожно киләләр. Хәтта әйтәләр, Юсуфның абыйлары бөтенесе пәйгамбәр булды дип. Но они ошиблись. Они поддались наущению шайтана. Но на самом деле бар кайбер галимнәр доказывают, что алар бөтенесе пәйгамбәр булды. Шуңа күрә пәйгамбәрләр бик күп булды. Һәм алар килделәр, алар җиткерде. Мәсәлән, Юнус пәйгамбәр. Ул килде Ниневиягә. Ниневия дигән шәһәр. Ну, әйтәләр инде примерно 100 мең кеше булды. Все. Ул только шул шәһәр өчен генә җавап бирә иде, Юнус галәйһиссәлам. Шуның кебек пәйгамбәребезгә кадәр. Пәйгамбәр килгәч, все, бетте бөтен пәйгамбәрлек. Һәм бөтен пәйгамбәрләргә ияргән тысячи, десятки тысяч селений, народов, наций безнең пәйгамбәргә ияргә тиеши, һәм дөнья беткәнче бер генә пәйгамбәр булачак. Шуңа күрә пәйгамбәребез гомуми пәйгамбәр булды. Шуңа күрә пәйгамбәрләр килде, кешеләргә ирештерделәр, интернет булмаса да, газеталар чыкмаса да килделәр. Әмма кемгә килмәгән икән, аның өчен ул җәһәннәмгә керми. Кыямәт көнендә аңа отдельный программа сынау булачак. Ул сынауны үтә икән, ничек үтүенә карап инде. Кемдер җәннәт, кемдер җәһәннәмгә китәчәк. Шулай ук галимнәр әйтәләр инде, ни өчен җәһәннәмгә китүчеләр күп, чөнки кайберләре калырга мөмкин, мәсәлән, иске шаригатьләрдә калды. Пәйгамбәрлекләре аннулированный диннәрдә калды. Мәсәлән, бүген дә бар шундый диннәр, алар әйтәләр, без хакыйкый дин диләр, ләкин пәйгамбәребез килгәч аларның гамәле чыкты. Гамәле чыкты. Шуңа күрә андый кешеләр бар. Аннан соң инде былай карасак, бик күп кеше нишлисең җәһәннәмдә булачак просто шахват сәбәпле. Только из-за страстей. Просто ул белә пәйгамбәр бар, Коръән бар, хадис бар, но он не может победить свою страсть. Менә шуның сәбәпле галимнәр әйтәләр, бик күп кеше җәһәннәмдә булачак ди. Ну, бу шахват турында инде без киләсе дәрестә карарбыз иншалла. Әле безнең бу җәһәннәмнең күпчелеге дигән темага берничә мәсьәлә калды инде, өлгерә алмадык. Иншалла дәвам итербез. Субханакаллахумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.